Туры эфирда һәм мин сезнең белән яңа алып баручы Динә. Forumның иң көтеп алынган кичке чарасы инде башланып китте. Сез инде сорарсыз, ни өчен? Чөнки бүген аланнар үз гореф-гадәтләре һәм инде үзенчәлекләре турында сөйләячәк. Күргәнегезчә, инде әлеге вакытта безнең бөтен аланнарыбыз да форумның биюен бийләр һәм инде алар берничә минуттан башлаячаклар. Искертеп китәсебез килә, безнең инде турыдан-туры эфирбыз ВКонтакте һәм инде YouTube'та күрсәтелә, шуңа күрә сез карап кына утырмагыз, инде бөтен булган комментарийларыгызны аска языгыз һәм без инде аларны укыячакбыз. Безнең барысы 8 алан бүген чыгыш ясаячак. Хәзер мин сезгә инде бөтенсен дә укып китәм, тыңлагыз. Рухият, Саба, Тулпар, Биләр, Оснака, Ярчаллы, Батыр һәм Раушан. Менә 8 алан бүген инде үзенең гореф-гадәтләре һәм үзенчәлекләре турында сөйләячәкләр. Һәм инде безнең бүген кичке чарабызның алып баручысы инде бөтен кеше аны белә, Таһир Насыйбуллин. Менә сез күрәсез, ул инде безнең сәхнәдә инде ул бөтен кешене дәрткә, энергияга китерә. Шуңа күрә инде безнең аланнар әкренәп кенә инде әзерләнә безнең кичке чарага. Шуңа күрә инде берничә минуттан безнең инде рухият аланы чыгыш ясаячак. Без инде кулларны тотабыз, энергия бирәбез, дәрт бирәбез. Шуңа күрә барысы да шәп булачак. Biz başlayıbız, şuna görə indi әйдәгез игътибар безнең сәхнәгә. Комментарийларыгызны языгыз. Димәк, һәм инде әлбәттә безнең һәрбер чараның бу кубоклы чаралардан бар казыйлары һәм жюри әгъзалары. Әйдәгез алар белән якыннан танышып китик. Димәк, презентацияләрнең жюри әгъзалары бүген ул программа координаторы Самрух ел премиясының координаторы Алияпа Мирмиева. Сәлам, Алияпа. Шулай ук мәгълүмат үзәге җитәкчесе Алсу апа Ганеева. Спорт программасы җитәкчесе Нияз абый Мортазин. Казан дәүләт консерваториясының опера студиясы солисты Анна Каренина иммерсив шоу актеры, бөтен Россия һәм халыкара вокаль конкурслар лауреаты, Казан мэры стипендиаты Руслан абый Закиров. Димәк, Сәләт Биләр форумының арт программасы режиссеры Альбина апа Садреева. Сәләт ветераны Биләр каласы һәм Раушан аланнарының сәлкеше, Бөгелмә аланының әйдаманы, Рухият аланы баш җитәкчесе Туран абый Гатауллин. Һәм шулай ук Сәләт Биләр форумының хореографы ул да булса Женя апа Мустафина. Сәлам, Женя апа. Димәк, безнең барлык жюри әгъзалары белән дә танышып киттек. Һәм инде бездә әкрен генә тынычлансак та була, музыканы бетереп торабыз. Чөнки бу шуннан да бик дулкынландыргыч мизгел. Инде без эфирда Сәләт Лайв буенча һәм барысы да бездән көтә презентацияләр. Һәм бу елны безнең презентацияләрнең темасы ул да булса кыйбла булды Сәләт аланы. Һәм нәкъ менә хәзер бу мизгелдә без башлыйбыз. Һәм беләсезме, без сезгә әзерләдек кечкенә генә бер сюрприз. Һәрбер аланнан чыгышы алдыннан экраннарга чыгачак видеолар һәм аланнар. Бу видеоларны карасагыз, бу сезгә ярдәм итәр дип уйлыйм. Димәк, без башлыйбыз. Рухият аланы әзерләнә һәм игътибар экраннарга. Барыгызга да сәлам. Сәлам Биләр җире, сәлам Сәләт Рухият аланы. Әйдәгез танышыйк. Минем исемем Айсылу Нуруддинова һәм мин Сәләт Рухият аланда 2014 елдан бирде. Әйдаман булып 17 елда килдем. Директор булып инде 2020 елда килеп җиттем. Сәләт Рухият аланы миңа нәрсә бирде дигән сорауга, Сәләт Рухият аланы миңа тормыш тәмин бирде. Миңа үз-үземә ышаныч бирде һәм дуслар табарга өйрәтте. Ничек дуслашырга, ничек кеше белән аралашырга өйрәтте. Сәләт Рухият аланында мин шуннан да бик күп нәрсәгә өйрәндем. Хәзер Сәләт Рухият аланы презентациягә чыгарга әзерләнә. Һәм дөресен әйткәндә мин бераз борчылам, чөнки быел мин сезнең белән түгел, әлбәттә мин сезнең белән сезнең кирәкләрегездә һәм хәзергесе вакытта мин Казанда һәм шуңа да карамастан мин
Сезнең трансляциягезне онлайн рәвештә карыйм. Сезгә уңышлар телим. Сезгә инде дөресен әйткәндә беркемгә бер нәрсә дә исбат итәргә кирәк түгел. Сез инде аны әллә кайчаннан барысына да исбат иттегез, шуңа күрә нәрсә әйтәсем килә. Курыкмагыз, рәхәтләнеп барлык энергиягез белән барлык аланнарга сәләт рухият аланының нәрсә икәнен күрсәтегез. Ничек күрсәтергә икәнен инде сез аны үзегез беләсез. Рәхәтләнеп, әйдәман апа-абыйларыгыз, баш җитәкләрегез, остазларыгыз әйткән сүзләрне истә тотып, хәзергесе моментта булып, бер нәрсә турында да уйламыйча хәзер, здесь и сейчас дигән сүзләрне истә тотып, рәхәтләнеп биегез, рәхәтләнеп сирәннәрне кычкырыгыз. Мин Казанда була торып та, ул сирәннәрне һәм сезнең биюләрегезне күреп, ишетеп торырга тиешмен. Һәм Сәләт рухият аланы, мин сезне бик яратам, мин сезне бик сагынам һәм шушы презентация көнен исегездә калдыруыгызны телим. Лилова, 15. Рәхмәт Айсылу апа. Димәк, без башлыйбыз сәхнәдә Сәләт рухият. Әйт әле күбәләк, сөйләшик бергәләп. Бу дөньяда адашмас өчен миңа үз юлымны күрсәт. Сине тизрәк күрәсем, сыкланасым бик килә. Томан күк фикерләрем караңгыда әлегә. Үзеңне күрсәтче, зинһар, бәхетле иттер мине. Сәләтемне бар дөньяга минем күрсәтәсе иде. Эх, син, егет, аңламыйсың берни дә. Мин сиңа ачылачакмын тик вакыты җиткәч кенә. Син ашыкма, сабыр бул, барысы да булачак. Берәр кайчан көтмәгәндә күбәләгең куначак уч төбенә килеп сиңа үз җырларын җырлаячак. Биячәк, шатланачак, һәм иң мөһиме, үз-үзеңә якты кыйбла булачак. Әйе, үз юлыңны үзеңдә эзлә. Бәхет, мәхәббәт, сәләт ирексез яши алмыйлар. Сәләт фән, иҗат һәм ниндидер һөнәр генә дип уйлыйсыңмы? Юк. Сәләт ул яшәү, ярату, яктырту. Ничек?
Менә нинди сорауны син мәгънә югалтканда үзеңә кабатларга тиешсең. Беләсеңме? Сиңа моңсу булганда үз хисләреңне күрсәтү белү дә бит ул сәләт. Ә син моңсу булган кешеләргә терәк була алсаң, кешене юата, илһамландыра белсәң, ул тагын да зуррак сәләт. Кайчандыр син дә үз кешеңне очратачаксың. Аның эчендәге күбәләкләр синең күбәләкләрең кебек бергә, бер тавышта җилфердәячәкләр. Бары тик ишетә генә бел. Кемдер кыйбланы башкаларның тәҗрибәсендә күрә. Хикәяләрдә, басмаларда, романнарда табып ала. Аларга карап ул үсә, мәхәббәтнең һәм дуслыкның нәрсә икәненә төшенә. Тугрылыкка, намуслыкка һәм азатлыкка омтыла. Үз юлын тапкан кеше башкалардан курыкмый. Аларга ышаныч күзләре белән карый. Ул аңлый, син кешеләргә яктылык тараткан саен, ул яктылык сиңа тагын да көчлерәк булып кайтачак. Кеше үз юлын ничек кенә эзләргә тырышмасын, ул барыбер тиешле урынга киләчәк. Сәләт иртәме, соңмы үз эзләүчесен табачак. Ул күрмәгәндә күбәләктәй очып килеп, синең гомереңне чыннан да якты нурларга күмәчәк, һәм иң мөһиме, синең сәләтең киләчәгендә якты кыйбла булачак. Бәлки, синең сәләтең гүзәллекне күрүдер. Юкка гына гүзәллек караучы кешенең күзләрендә дип әйтмиләр бит. Яңа көн китерә, кояш гөл җылысын тарата. Гүзәллек төшләреңә керә, димәк дөнья сине ярата. Димәк дөнья сине ярата. Димәк дөнья сине ярата. Үз урынын тапты ул, күп балага үз юлын ачты ул. Иҗади алан 20-21, ишекләр сиңа ачык, безнең дулкынга сикер. Бергәлә җырлар җырлыйбыз, әлбәттә, бергәлә бию-биебез. Биктеккә кычкырабыз бергә сәләт әхшәп. Шул урынга эләгү һәрбер өчен зур теләк. Hey, безнең белән бу күңелең тели, сине алдамас ул.
Hey, bizning bilan bu ijodiy alan albatta ruhiyattu. Hey, bizning bilan bu ko'ngling tilis, seni aldamasu. Hey, bizning bilan bu ijodiy alanda qishqiramiz. Bizda kuch ham dard. Bizda kuch ham dard. Bizda kuch ham dard. Bizda kuch ham dard. Bizda kuch ham. Ишетәсеңме? Канатлы йөрәк коша, син аны күрәсеңме? Син күрәсеңме? Бәлки син сизәсеңдер, хакыйкать синең яныңда ул сиңа юл күрсәтер. Сәлам, сәлам, Нижат мохитына уңа яктан керәм. Дуслар белән бергә кышкырабыз сөрән. Нижат безнең өчен ул гаять зур. Төрәк, рәхмәт, сәләт. Рәхмәт, сәләт рух өчен. Кешешен Нижат өчен. Рәхмәт рух сәләт өчен. Изәрем белән тулы күңлем өчен. Рухият бирде парканат. Һәр баламында булырга шат. Яратам мин бу җирдә дәрт иҗат рух сәләт өчен кайтырга әзер булам мин 500 мең кабат. Hey, bizning bilan bu ko'ngling tilis, seni aldamasu. Hey, bizning bilan bu ijodiy alan albatta ruhiyattu. Hey, bizning bilan bu ko'ngling tilis, seni aldamasu. Hey, bizning bilan bu Ijodiy alanda qishqirabız. Bizda kuch ham dard. Bizda kuch ham dard. Bizda kuch ham dard. Bizda kuch ham Aferin Salat ruhiyat alana. Aferin. Yok, mindan siz so'ramag'iz nechik halarim menim. Minda borsa da yaxshi men ruhiyatga keldim. Shamahat ko'balakda mo'yinga tog'ib yedim. Super duper smena bo'lashaq ekanini sezdim. Super duper kayf ko'tarinki meniki ham seniki. Demak ruhiyat u bizniki. Yo. Sen bilasizmi qaysi olan gil bazlarni olishtirib tura? Eski qozon? Yo. Tigi eng ijodiy olan. Eng biyushi olan. Ey bilam. Ups baby biz ruhiyatda, ups baby biz zakiyatda, ups baby qizlar bilarda, ups yana ups baby, ups baby birinchi ratda, ups baby tika albatta, ups baby fikra xasalata, ups yurakda ruh baby, ups baby biz ruhiyatda, ups baby biz zakiyatda, ups baby qizlar bilarda, ups yana ups baby, ups baby birinchi ratda, ups baby tika albatta, ups baby fikra xasalata, ups yurakda ruh baby. Aferin Salat ruhiyat alana. Mana shunday ta'mli posli vkusi qoldi bizning ruhiyat alanından so'ng. G'umuman rahmat bizga bu mezgillarni bo'lak etgan uchun Lilova, Pantova ruhiyat. Demak, biz har yilni Salat Bilar forumida naq mana shunday hislar uchun jiyilamiz. Menga shaxsan bu prezentatsiyaning ma'nosi bek oshadi. Shundan da do'stlar Salatni tobirga mumkin ham tobirga kerak ham anarsin bizning barliq tilaklarda ko'balak kibak ko'kka umtilashaq ham shunga oshashaq. Demak, rahmat ruhiyat alani tag'in bir taqir alqishlar afarin. Ham do'stlar, bizning kechki shora davom etadi. Ko'ram ular endi hazırlanalar. Demak, kelasi bo'lib Salat Bilar forum sahnasida o'z prezentatsiyasini Salat Sobolani taqdim etadi. Demak, Salat Sobolani hazırlanamiz prezentatsiyaga ham e'tibor ekranlarga. Yaratgan Salat Sobolani men bugun sizning uğurlu shigirsizingizga chin ko'nglimdan ishonaman, chunki siz har vaqtda o'zingizning qo'ygan maqsadingizga erishasiz. Men sizga bugun motor shigirishlar tilayman. Har bir mezgilning yaman to'yib yashaysiz. Men sizni juda yarataman.
Сәхнәдә Сәләт Сабаланы башлыйбыз. Рамил, әйдә, киткәнче футбол уйнап алыйк. Әйдә, пас бир, кил монда. Әйдә, миңа таба ат. Тукта, кайда китәсең сез? Сәләт Сабага барабыз быел. 2 көннән смена башлана. Сәләт Саба? Ник ел саен барасыз сез анда? Анда рәхәт бит. Әйдә безнең белән барып кара. Юк, бармыйм мин. Минем бит әле җәйге алынырга бер тапкыр да барганым юк. Ярар, үзеңә каралайса. Әйдә, пас бир. Улым, бүген эшкә завучлар шалтыратты. Сәләткә бер урын бар. Барасың килмиме? Күрше дусларың Рөстәм белән Алмаз да бара. Белмим. Бәлки барып караргадыр. Яңа урын, яңа кешеләр, яңа тәҗрибә. Каушыйм. Тизрәк уйла. Ярар, барып карыйм. Сәл кешеләр, Сәләтнең үз кагыйдәләре бар. Без монда бер-беребезне хөрмәт итәбез, низамәтләргә буйсынабыз. Сәләтнең гимны, маршы бар. Аларны белергә кирәк. Әйдәманнарга сез абый апа дип эндәшәбез. Абый апа дип эндәшәбез, низамәтләргә буйсынабыз. Ничаклы күп икән монда кагыйдәләре. Белмим, ничек ияләшеп бетермен икән. Хәзер без сезне төркемнәргә бүләчәкбез. Әйдәгез, Сабирова, Мифтахова, Каримуллин сез беренче төркемгә, Хатипова, Ахатова, Сапрзянов икенче төркем, Ахметов, Хусаенова һәм Султанов өченче төркем. Безне 3 төрле төркемгә аергач, ник килдем инде мин монда? Хәзер яңа дусларны ничек табарга? Бу мохит минем өчен түгелдер. Бу мохит минем өчен түгелдер. Бүген кичке чарада без үзебезнең төркемебезнең сәләтләрен күрсәтә алабыз. Сәл кешеләр, кемдә нинди тәкъдимнәр бар? Төркемне тәкъдим итү. Һәрбер кешенең дә сәләтенә вакыт биреп, кичкенә спектакль күрсәтеп була инде. Башта аерым идек, аннан Сабада җыелдык, ахырдан гитарага җырда җырласак, шәп булачак. Сәл кешеләр, әйдәгез. Фикерләрегезне кычкырып әйтергә курыкмагыз. Төркем бит ул икенче гаилә. Абый, әйдәгез бийбез. Әйдәгез берәр әсәрне сәхнәләштерәбез. Җырлыйк әле. Миндә шәп идея бар. Әйдәгез һәрбер кешенең дә сәләтенә аерым вакыт бирәбез. Кичкенә спектакль ясыйк. Әйдәгез тан гитара Сәләтнең маршын җырлыйбыз. Бу мохит минем өчен түгелдер. Миңа бүгенге көн бик ошады. Мин шундый шатмын да элеккәнемә. Яңа дуслар таптым. Әйдәманнарым да бик яхшы. Кичке чарада җиңдек. Барыгызга да бик зур рәхмәт. Рамил, синең хәлләрең ничек? Әлегә яңа дуслар таба алмадым. Кичке чарада ашылып бетмәдем. Мондагы кагыйдәләр, традицияләр минем өчен яңа. Әлегә берни дә аңламыйм. Бу мохит минем өчен түгелдер. Көн яхшы үтте. Миңа барысы да ошады. Монда кешеләр бик күп елмая, алар бик ачык, бер-берсенә һәр вакыт ярдәм итәргә омтылып торалар. Әйдәмалар һәр вакыт янәшәдә, барысын да аңлыйлар. Алар безнең өчен иң зур үрнәк. Төркемдәшләрем минем белән беренче сүз башлыйлар, дуслашырга тырышалар. Ә мин дуслашырга, якынайырга әзерме соң? Минем әле бер кайчан да шундый ачык кешеләр белән дуслашып караганым юк иде бит.
Үземне ничек тотарга белмим, ләкин бик тә шушы мөхитнең эчендә буласым, үсәсем, үсәргә ярдәм итәсем килә. Тик ничек? Бүген кичке чарада бик матур җырладың. Әйдә, форум ачылышында да җырлап карыйсыңмы? Белмим инде. Ярар, җырлап карыйм. Юк. Булдыра алмыйм. Бик нык каушыйм. Юк, җырламыйм. Булды. Безнең барысы да килеп чыкты. Димәк, мин бу мөхиткә ялгыш кына килмәгәнмен. Мин бу мөхиттә бүген, иртәгә һәм бәлки мәңгегә. Bassa, әйдә, Olga. Ул мәңгегә җанда хыялда, тоя күңел яратам. Күңел яратам, сабабам бам бам. Сөйлә, ышан, җиһан ишетә, һәр елда килә, уйлар җырлы белә, бул, тыңла, ул сиңа дәшә. Кайтырга бирегә, монда иңәдән йөрәк сизә, баса сабиба, бүгеннән чибарлык төшләрдә күргәнен, ялган түгел язмышның бәхетле мизгеле. Җир исә чикләрдә уйларга, бу якка очарга, канатлар сузырга, зур юлга. Мизгелдән туган мәхәббәт, син миңа, мин сиңа кирәк, булырга иңетле терәк, мәңге сәләт. Җәй җитә, җан ашкына, күңел тарта тик монда. Җан җепләрендә бәйләнде йөрәк, канада ишетелсен сабабам бам бам. Әйдә, мәңге күңелдә, импульс барыдыр сабабам бам бам. Тормышымда маяк, зур тарихка адым яса, хисләрдеңізә таба атла, терәгем син генә. Баса сабиба йөрәкләр тибә, баса сабиба бүген мәңгегә. Тойгу көчле бездә, онытма мәңгегә. Якты кояш булырбыз күгендә, әгәрдә йолдызлар сүнсә. Төшәрдә сиңа киләчәгендә эште, тыңла хәтта йөрәкләр тибешебез берләште. Барыбызны хыяллардан киләчәккә юл башлана. Ышан хыял көчеңә, ышан киләчәгеңә. Җәй җитә, җан ашкына, күңел тарта тик монда. Җан җепләрендә бәйләнде йөрәк, канада ишетелсен сабабам бам бам. Ишетелсен ялганлана, җиһан кеше белән йөрәкләр. Кабатлар безгә кушыл әйдә, отып алырбыз без, импульс барыбер сабабам бам бам. Әйдә, мәңге күңелдә, импульс барыбер сабабам бам бам. Мизгелдән туган хис, җаплы мәхәббәтемне сиз, яңгыраса мәңге күңелдә, терәгем син генә. Баса сабиба йөрәкләр тибә, баса сабиба бүген мәңгегә. Сабабам бам бам бам, сабабам бам бам бам, ул мәңгегә җанда хыялда, сәләт саба яратам. Күч кайдасың күч кайда күч кайдасың күч кайда күч сәләт сабада, күч сәләт сабада, күч сәләт сабада, күч сәләт сабада. Йо
Aferin, aferin Sababamba. Aferin Salet Sabalanı. Aferin. Aferin. Aferin Sabalar. Mına degan prezentatsiya ham, mına degan jür şabbiyu. Aferin. Demek dostlar, amin biraz iske tüşürüp gitem. Bizning prezentatsiyalarda uzgan yıldan birli biz 2 kubok topşırabız. Birinchi kubok ol insha prezentatsiya g'umuman, ham ikkinchi kubok ol insha biyu. Shunga ko'ra do'stlar, 2 kubok olirga da mumkinlik bor. Ham biz davom etamiz. Davom etar oldindan aytamiz olanlarni biroz sirg'alar mundami? Barliq olanlarni da borlab chiqing. Ruhiyat mundamisiz? Salam Rilova Pantova, ular endi biroz shunday rasrabli, chunki o'zlarining prezentatsiyasini ko'rsatdi. Salat Sabo mundami? Yaxshi, tag'in bir taqir aferin sizga. Salat Tulpar mundami? Yaxshi, Salat Tulpar olana hozirlana. Bilar xolasi. Xayrli ish xo'jalar. Salat Osnaqoy. Shab, Salat Yorsholla olana. Salat Botir. Ham Salat Ravshan. Izgi shishma mundami? Bizning juri a'zolari, qozilar siz mundami? Demak do'stlar, biz davom etamiz. Ham kelasi bo'lib o'z chiqishini bizga taqdim etadi Salat Tulpar olana. Hozirga e'tibor ekranlarga. Selam forum, selam Tulpar. Benim ismim Dinara. Selam forum, selam Tulpar. Benim ismim Dinara Bey, Hamin Salat'tan 13 yıldan. 5 yıl ilk Çepikov Bulatov bilen biz yasadık yana olanını. Onun ismi Tulpar. Hazır siz onda. 3 yıl ilk bizge birinci tapır aydaman bulup bardılar Kamil apa hem Aygül apa. Bu yıl onlar sizin boş yeterler. Kamil apa Aygül apa sizge küp selamlar. Hem men rahmet. Serkeşler, bu yılda min sizin bilen bulmasam da smenada, bu yıl min sizin bilen forumda. Koyadır hatta min kadir toram izgişişme bilen izgişişme selam. Hem min dilim sizge unuşlar. Min dilim sizge unuşlar. Hem her günün kururge motorlukni. Hazır benim orta motorluk. Hem her gün kururge motorlukni yaratırız bir salatni, ilerini, forumni, yaratırız ravşanni, ruhiyatni, bilerini. Sizge min hem dilim o'zining tabirga, hem hazır u sizde prezentatsiya aydagiz zajjom motorgina. Men sizni yaratam. Кеше үз тормышында 2 тапкыр дөньяга килә. Иң башында туган вакытында, икенчедән бу дөньяга ни өчен килүен аңлагач. Кара әле, мин шундый уйга килдем. Һәр вакыт бер яңа скульптура ясаганда барлыкка яңа кеше булдырабыз кебек. Аның үз тормышы, язмышы булачак. Дөрес фикер, дустым. Иң мөһиме башта яхшы фундамент салырга. Балам, син аңлыйсың бит. Иң мөһиме беренче адым ясарга. Син үзең йөри башларсың, аннары үзең дә карарлар кабул итәргә. Һәм башка өлкәләрдә беренче адымнар ясарга өйрәнерсең. Егылудан курыкма, ул гади. Димәк, син үз хатында өйрәнәсең, ә егылганнан соң басарга онытма. Нигез салынган эскизга күчерергә дә мөмкин. Чөнки дөрес сызымнар ярдәмендә скульптура тотрыклы булачак.
Алсу апа, бу биремне ничек дөрес эшләргә? Әни син дәрес вакытында шул сорауны бирмәдең? Мин ничектер оялып киттем. Сораулар бирергә курыкма. Әгәр син сораулар бирәсең икән, димәк син уйлыйсың. Үз башында бар булган мәгълүматны белдерәсең. Ярый, хәзер бу мисалны тирәнрәк карап китик. Шулай ук скульптураның тотрыклылыгына аның эшләгән инструментлар да ягымты ясый. Кайберләре үткән сыйфатларны бирәләр, икенчеләре киресенчә почмакларны сыпыралар. Алар гомумән күп һәм барысы да төрле. Һәр кайсы үзенә бер төрле форма китерә. Дуслар, миңа мәктәп кичендә чыгыш ясарга кирәк. Соң, әйдәбез яңа булышабыз. Малайлар, сез шундый шәп уйныйсыз? Беләсезме? Мин сәләттән. Һәм үз эшебез белән без сәләтле яшьләргә аларның юнәлешен табарга ярдәм итәбез. Безне аласызмы? Без дә телибез. Ләкин син аңлыйсың бит, скульптура шул ук таш кисәге булып кала. Ул җансыз булачак, һәм аны чын тере итү өчен аны илһамдырырга кирәк. Кабатларбыз, икенче ел биләрчеләрен тетрәтәбез. Сәләт улпар, ышанабыз, тарихны мәгән үзгәртәбез. Очар канат бирә, җәйне яндыра, улда булса безнең сәләт улпар аланында. Мөхитне җирне күрергә теләсә, нигә сәл кешем әйдә безнең белән атламак җизалар сине көтә. Канатың аш, бергә очарбыз, кулда көч, йөрәктә шаныш, аны сакларбыз. Аланыбыз очып яңа гасырга атлаган, кем әле белмәде тулпар урынына кайталган. Әйдә берләр, шуклаба бик мөһим сүзләрне әйтәбез. Сәләт тулпар булды безгә гаилә, канат бирде безне берләштерде. Сәләт тулпар яндыра, килештерә, ышандыра. Сәләт тулпар, безнең канатлар, ялтылык без бергә, тулпарыбыз мәңгегә ишәк ала. Сәләт тулпар, кабатларбыз, икенче ел биләр җирләрен тетрәтәбез. Сәләт тулпар, ышанабыз, тарихны мәңгегә үзгәртәбез. Көчләрен берләштердек тулпарда, монда яңа хисләр, монда гаиләбез. Сәләт тулпар, синең күзләрдә улларны без күрәбез. Аны ясыйм, атлым алган берни дә мине, туктата алмас мин ышанам һәм яндырам сине. Артта син калма, кушыл син безгә, аланыбыз ялгыз кыйба булды безгә. Атлап булдыра, ихтияр кеше мәңгелек, син тулпарда димәк, саклап ал шушы мизгелне. Тулпар белсә кеше, ишетер йөрәк тибешен. Адрес бахор Тбилисна, фастемрин булыр без бер тарихны нәлешер. Әйдә берләр, шуклаба бик мөһим сүзләрне әйтәбез. Сәләт тулпар булды безгә гаилә, канат бирде безне берләштерде. Сәләт тулпар яндыра, килештерә, ышандыра. Сәләт тулпар, безнең канатлар, ялтылык без бергә, тулпарыбыз мәңгегә ишәк ала. Сәләт тулпар, кабатларбыз, икенче ел биләр җирләрен тетрәтәбез. Сәләт тулпар, ышанабыз, тарихны мәңгегә үзгәртәбез. Көчләрен берләштердек тулпарда, монда яңа хисләр, монда гаиләбез.
син тулпар. Без тулпар, yeah. Her şak özer kanatlar. Sele tulpar, qabatlar biz. İkinci yıl bileşiler titretəbiz. Sele tulpar, ışanabız. Tarifli məngəyə uzgətəbiz. Dişlərin birləşdirdik tulparda. Onda yana gizlər, onda qayləbiz. Sele tulpar, senin gözlərdə otlarını biz törəbiz. Сәләт. Минем илһам һәм көч чыганагы булды. Анда яңа дуслар таптым. Үз карарларымны кабул итәргә өйрәндем һәм киләчәгемә беренче адымнарымны ясадым. Рәхмәт, Сәләт оланы. Син миңа кыйбла булдың. Сәләт тулпар быел беренче тапкыр һәм без инде тарихта калдык. Биләрдә бөтен аланнар белән без күптән күрештек. Безгә ышанмадыгыз, нәрсә эшлисез диделәр. Тулпар башкортта нәрсәгә ул анда. Безгә барыбер үз эшен ясадык һәм һәр баланың кәефе күтәрдек. Тулпар тагын шашуны күрерсез. Фәнира быймаңа инанды. Алан җиңүче аңлашыла сүзсез. Башкирия безне истә калдырды. Канатлы ат инде күптән миф түгел. Бу җәйдә тулпар һәркемгә таныш мизгел. Əfərin Sələt Tulpar alanı. Əfərin Sələt Tulpar alanı. Şəb prezentasiya. Demək, dostlar, bizning işimiz alğa da barra. Demək, bizning iş alan çığırış yasadı. O da olsa Sələt Ruhiyyət, Sələt Sabah həm Sələt Tulpar alanları. Həm biz alğa da barabız girəsi bulub. Səhnə türünə çağırıla Sələt Bilər qalası xujalar. Rəxib etəgəz səhnə türünə Xəmidə Qədətəgəşə. Сәлам, Сәләт Биләр қаласы. Мин Дамир Абай Гарифуллин. Сәләт Биләр қаласы 2017 һәм 2018 елларында өлкән әйдәманы һәм 2019 елда директор. Беренчедән, барыгызны Сәләт Биләр форумының юбилее белән котлыйм. Сезгә һәр елны бу вакыйганы тагын да зуррак һәм тагын да матуррак үткәрергә насыйп булсын. Икенчедән, рәхмәт сүзләрен Сәләткә әйтәсе килә, чөнки бу мөхиттә мин бик күп дусларны таптым һәм монда үткәрелгән һәр мизгел шатлык һәм бәхет белән тулланган. Һәм соңгысы, бүген сез барыгыз да чыгышлар ясыйсыз. Һәм шуңа күрә мин барыгызга да уңышлар телим. Минемчә, иң шәп чыгышны сез хәзер күрәсез. Аны сезгә хуҗалар күрсәтәләр. Алмаларым, кыздырыгыз. Demək, səhnədə Sələt Bilər qalası. Qarayız. Барлык кешеләрнең үз-үзен табуда бик тирән ихтыяҗы бар. Чөнки һәр кеше эчендә тышка чыгарга теләүче сәләт яши. Ташып торучы бу сәләтне сизеп, кеше үз-үзен иҗатта сынап карый. Илһамланып, хис кичерешләрен җыр яисә бию, булмаса рәсем аша белдерергә тырыша. Әмма ахәңсезлек уңышсызлыкка китерергә мөмкин. Үз-үзен таба алмыйча, кеше үзенә булган ышанычын югалта башлый. Моңа карамастан, ул юлын дәвам итеп, үзен башка юнәлештә эзләргә тотына. Үз өстендә эшли, тырыша, бар көчен куя. Әмма янәдән уңышсызлык белән очраша. Һәм соңгы сулышында ул үзен фәндә сыный. Ул янә тырыша һәм көчен куя. Ярдәм күрмәгәнлектән, бош чуалуы һәм фикер буталчыгы уңышсызлыкка китерә. Бу яңа уңышсызлык тагын да зуррак көчсезлеккә һәм тирән рухи төшенкелеккә алып бара.
Әмма бер мәлне кеше теләктән башка таяныч кирәк икәнен аңлый башлый. Нәкъ шул вакытта дөрес мөхиткә ихтыяҗ туа. Яшерен сәләт, яңгырдан соң шытып чыккан беренче үсентеләр сыман фикердәшләр мөхитендә ачыла. Күпләребез өчен нәкъ менә сәләт әлеге мөхит булды. Шәхси табыш нинди булуы мөһим түгел. Олуг берләшүгә һәм үз-үзеңне үстерүгә юл тотуның әһәмияте өстенрәк. Барысы уйлана кайда барасы, минем җавабым бер, биләр каласы, ике күңел арасын, киңәйтеп барасың, безнең белән атласаң син мәңге артта калмассың, биләргә кайтасың инде нишенче ел рәттән, туган йортыңны кабат таптың син бу сәләттә, биләрдә рәхәтме, яу, әлбәттә, шул хәтле рәхәт түгелдер хәтта җәннәттә, кулыма тотам алманы, исемә төшә аланым, ишетәсеңме сәлкешем, бу җырны мин онытмамын, бу җирнең хисен сизеп тоеп керәсең, нәкъ тупсадан, биләргә килеп ләгүең беренче тапкыр булса да. Төрле яклардан җыеп килде безне, туып үстергән изге пилләрнең җире. Тик алга барабыз һәм бу безнең бирем. Бер баскач юлга борылмыйбыз кире. Бер баскан юлдан барабыз бар тик алга. Биләй барагына дәшкән диләр кызыл алма. Кулымны сузам, үрелеп аламаны. Бер мизгел җитте, сайладым бу аланны. Биләрдән Билет каласы, мында мәңге каласы, хәсәл көч таба, мында күңел дәвасын. Беребез белмей күпме юллар барасы, тугрысын сайлап бары тик алга карап мин биләргә кайтам бу елны яңадан. Барасы җирне сайладым мин алдан, сайладым мин биләр каласын, чөнки мин биләр баласы. Төрле яклардан җыеп килде безне, туып үстергән изге пилләрнең җире. Тик алга барабыз һәм бу безнең бирем. Бер баскач юлга борылмыйбыз кире. Бер баскан юлдан барабыз бар тик алга. Биләй барагына дәшкән диләр кызыл алма. Кулымны сузам, үрелеп аламаны. Бер мизгел җитте, сайладым бу аланны. Гомер юллары безне төрле җирләргә илтә. Кайдадыр без үзебез теләп барабыз, кайдадыр безне вакыйгалар илтә. Ләкин иң мөһиме, йөрәгеңне тыңлап, күңелеңә якын булган җиргә кайтырга.
Һәм бу юлны без биләрдә. Biller qo'sa, biller qo'sa, biller qo'sa, biller qo'sa. Июль ayında узган Сәләт Биләр форумында Сәләт Биләр каласы аланы иң шәп җыр номинациясында җиңү яулаган. Котлыйбыз! Bu yolda men bilərdə, barlıq dostlarım birdə. Qarаңғытından сіңгілерді, ғымыр бойы ildə. Yollarım türlü ilgə, lakin men qaytamın gilliga. Bu yolda men bilərdə, barlıq dostlarım birdə. Qarаңғытından сіңгілерді, ғымыр бойы ildə. Yollarım türlü ilgə, lakin men qaytamın gilliga. Birinci mərtəbə, tapdım sində məhabbət. Bilar qalasında rahat, bilet birinchi rad. Sening qo'ling mening qo'lda, eng yoqda kunlar olda. Yildan yil bilar qalasi, yildan yil menga qalasi. Yilmayib bilar qalasi, yurakda menga qalasi. Bilarga qayta biz sening bilan birga. Mening bor xayolim birgalab yerga. Men bilarda barlıq dostlarım birdə. Qarаңғытından сіңгілерді, ғымыр бойы ildə. Yollarım türlü ilgə, lakin men qaytamın. Əfərin Sələt Bilər qalası. Əfərin. Биләр қаласы шығыш, әлігіне Биләр қаласы шығышын ясап бітірді. Біздің инде чиратта азнакай әзерләнә һәм инде безгә берничә комментарий килеп ирешкән. Без инде хәзер укып китәбез. Рафис Нуруллин яза: Сәләт лайф иң шәп текә заманча туры эфирда чыга торган тапшыру. Рафис, сиңа бик зур рәхмәт. Барысына да яхшы кәефләр. Сәлам, азнакай әфәрин. Яза Рушания Муртазина: уңышлар телиләр монда күпчелек безнең сәл кешеләребез. Мин инде монда утырам дип яза кайсысыдыр. Вау, просто лучший дип язучылар да монда шактый. Дамир Гараев: кайчан башландыр инде эфир дип тыңда алмыйча көтеп утырам дип яза. Рухият класс. Мин Раушаннан Камила Измайлова язып җибәрә безгә. Венер Сабиров шулай ук безгә сәламләрен яулап. Вот это масштаб трансляции супер дип язып җибәргән. Раушан безгә йөрәкләр җибәрә. Раушанны Фарам сәлам. Мин Диляра Пасабитова һәм мин Азентим өлеше. Яраткан Азентим командасы һәм яраткан азнакай сәлкешләре. Кайфаните и сделайте лучше. Барысы да сезнең кулда. Ач күзләреңне, очарга вакыт җитте. Очты хыяллар, шыңға аштылар. Балалар күккә үрелде, максатларына таба. Тик минеке ұша алмады, авырдыр күрәсен һава. Үч тел
Үч кыйбла, койсын сойларга. Ипи, су, һава, кайсын телисең? Ал, оялма. Мин белмим, буталдым, аңламыйм, син ни турында? Әйдә, сайла, вакыт бара. Тукта, тагын 1 минут, бир уйларга. Сине хыял көтә, көттермә, әйдә, балам. Юк, юк, мин белмим. Ипи булдым сиңа кирәк чакта. Сусаганда шишмә мин булдым. Балык булып тумаганбыз беребездә. Күкрәк тутырып сулар һава мин булдым. Таныштырдым фаны дөнья белән. Минем белән йокыга син киттең. Хыялларым туды минем белән. Балам, синең кабатланмас гүзәл туган телең. Яңа буын, яңа өмет туды бүген. Сәләт туды, җиһан уянды. Изге җирдә изге эшләр кыла алган яңа кеше туды, яратып дөньяны. Яңа кеше, яңа мөхит, яңа дөнья, яңа мөмкинлекләр ята алда. Сәләт булды кыйбла, ә сез юлчылардыр. Алга, туктама бала. Синдә өмет, синдә яшьлек кеше. Синнән соңда мирас кала. Меңләгән йөрәк бер ритмга. Таштан түгел, күңел җепләреннән төзеләдер биек кала. Якты, изге, кыйбла булсын бар дөньяга. Борынгыдан килгән яңа сәләт кала. Кыйбла булды сәләт аланы. Җиде янына меңләп баланы. Шулай башланды тарих, безнең тарих. Туды сәләт азнакай аланы. Гаилә терәк, дуслар җилкәгә җилкә. Яшен, буран, ташу, барыбер, ашкын биеккә. Балам, йолдызлар күп, ә галәм зур. Тормыш баскыч, баскыч шиксездер ул. Тик син табарсың үзеңнекен. Ышан үзеңә, кирәк булса әйт кенә. Ярдәм кулы, юк, йөзләгән кул чыгарга булышыр буталчыктан. Балчыкта унама, чыганнан. Без ышарга яратылган. Булды. Хәзер синең вакытың җитте. Минутлар, секундлар, еллар узар. Сизмичә дә калырсың. Тузып бетәр читек, аннан калсын саф. Булмасын китек, чөнки саф башында төпсез фикер коесыдыр. Син моны беләсең, ышан үзеңә. Ә хәзер ач күзеңне, ышарга вакыт җитте. Татарстанның халык булмаган артистлары Сәләт Азнакай игътибарыгызга яңа шоу программасын тәкъдим итә. Сәләт Азнакай Happiness. Сафиуллин ясый шоу, Малси Music ясый шоу. Азнакайда артта калмый, барсы көтә аннан шоу. Шейх Разиев ясый шоу, Зәринә ясады шоу. Азнакайда артта калмый, хәзер була сезгә шоу.
Ey malaşakta su boyunda yangan kızıl kaynar zor uşaklar Kış kuvvet üstep duruşu şiksiz kin kuşaklar Taң atkanчы sirler bölüşken tılsımlı şoklar Barısı da bizde var Хыялыма табашы бам, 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 бам Озна kaynıyor tam, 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 tam Хәшер әйләнеп кайтам, там, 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 там Лошын йөрәктә бам, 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 бам Аланда кусу булыр әсерләм бу ишәйгә Ашык җыен азнакай аланына дус әйдә Омтылабыз, камышабыз біз яңа үгеләргә Оялма, ал безнең алана син үгенәккә Ите шунда сине көтә яңалыклар күп әле Азнакай алана киптеккә син күр әле Син кил, бышылма, киң кышы бал Искиткә шул хәтлек Яңгыр ишсә дә каты бик бам, бам, бам Түбәгә тамчы бәрсен каты бам, бам, бам Без бейбез бу кигә бергә әйдә, әйдә Барсына әсер алан Хыялыма табашы бам, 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 бам Азнакайны яратам, там, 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 там Хәшер әйләнеп кайтам, там, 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 там Лошын йөрәктә бам, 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 бам Янәдән җитте кызу көннәр килсен Барбыз аланга, анда булыр эсе Кайда бер сорама, билгеле күтәннән Азнакай аланы, күңел үткәргән Җәйләр сиңа мәңгелеккә Истә калыр йөрмәдиккә Алтын канат кочагында Менеп җиттек хәтта күккә Кыздырабыз һәр җәйне без аланыбыз очкан Һәрберегез өчен дуслар кочакларны ачтык Сәләтле җәйне көтәбез һәр чак сагынып Бергә булдырабыз канатны кагып Очарга, югарыга Йөрмәмен артык уйлап күчәвин икән Үткәрмәмен вакытны мин заяга киткән Мин җиңүгә барам, барчагызга сәлам Син үзеңә ышан, син үзеңә ышан Син үзеңә ышан, ышан, ышан Безнең белән булсаң, мәйдан безгә кысан Азнакай шәп алан, хыялыма табашы бам, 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 бам Азнакайны яратам, там, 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 там Хәшер әйләнеп кайтам, там, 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 там Лошын йөрәктә бам, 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 бам Бам, Азнакай без Эй, Арафаточный режим, хей, сәләт Хәзер кызу була Монда Азнакай Эй, эй, эй Арада алтын ялтырый бик шәп Лошын йөрәктә талпына җәһәт Туда киләчәк яшәрдә куәт Амынсы кыдрәт Арада алтын ялтырый бик шәп Лошын йөрәктә талпына җәһәт Туда киләчәк яшәрдә куәт Көч һәм рух һәм дәрт Əfərin, əfərin Sələt Aznaqay alanı. Əfərin. Əfərin. Əfərin Sələt Aznaqay. Big şəb vibe'larının big şada. Sizə şadımı? Demək, Sələt Bilər Forum biz bu motor işini devam edəmiz. Həm biznin prezentasiyalar yarışı devam edə. Əfərin Aznaqay, zatabız sizni alanlarga həm biz devam edəmiz. Demək, Kilesi bula Bilər səhnəsində özünün prezentasiyasını təqdim edə Sələt Yarşallı alanı. Demək, şaqırabızlarının səhnə yanına həm var. Görüşürüz seninle. Yarşallı O, Azat. Hey, selam İrek. Selam, min bit Azat. Одинаково переводится же. Алар ничек сенен? Нормально, синең ничек? Тоже кая барасың? Биләргә. Самутра иде, бергә барабыз. Azat bulursun şarlı saylasa Военкомат? Bu Minar mıydı? Bu minadır. Bu videoblog. Azat обычно esa videoblog düşüyorsun böyle. İyi. Böyle bileriye kadar ince kaldı anda. Биләргә кадәр 2 миля калды. Миля? О, Миля апа. Нәрсә булды аңа пари булган икән. Миля апа нәрсә булды? Двигатель ярылды. Ярылды? Син кая барасың син? Биләргә ашыга идем, балаларны күрергә. Син әйдә безнең белән. Әйдә калдырыйк моны. Яршалlı Billerge. Biz Туктагыз әле сәгать ничәсеннән дә?
7-нче ярты. Ярты, яр. Без бит инде өлгермибез. Презентацияләр күптән башланды. Шуңа. Ә бит быел әле форумның юбилей елы да, 10 ел. Нәгә шул. Бәлки әйдәгез форумны юбилей белән котлыйк, видеоша. Һәм балаларга сәлам әйтик. Әйдәгез. Алга таба да бар юллар безне ел сайын форум җиренә, биләр җиренә алып килсен. Һәм мин бик шатмын сезне бу юлда очратканыма. Иншалла минем яраткан аланым. Һәм ул миңа үсеш мөмкинлеге бирде. Мин сезгә дә бу мөмкинлекләрне кулланырга телим. Ә инде хәзер шаллылар без сезгә бик күп уңышлар телибез. Һәм инде онытмагыз, бу мизгел бер кайчанда кабатланмас. Шуңа күрә аны кулланыгыз. Бу! Səhnədə Sələt Yarışallı alanı. Күптән диңгез сүзе. Арзу итәйдем күрергә. Матурлыкта күккә охшатылган. Диңгез буйларында йөрергә. Диңгез буе. Дулкын уйный. Гүяки бәргәләнә. Шул чакларда күңел түзми. Талпына. Өзгәләнә. Тукта әле, ни өчен шулайсың бу? Нинди дулкыннар минем күңелемне үзенә тарта икән? Ни сәбәпле минем диңгезгә барасым килә? Җавабын үзем дә инде беләм сыман. Тик моны кабул итәргә бик кыен. Минем шушы җәмгыятьтән качасым килә. Монда кешеләр әйтерсең, битлек киеп яши, чынлык, дөрестлек югала. Кешене тәнкыйтьләү, аны кабул итмәү гадәти нәрсәләргә әйләнеп бара. Син моны дөрес эшләмәдең. Синдә бернинди дә өмет юк. Нигә син килдең? Барыбер булдырмыйсың. Мондый сүзләрне кызганыч һәркемнең ишеткәне бардыр. Шуннан соң, нигә нәкъ менә мин соң? Ни өчен мин генә булдырмыйм? Әллә чыннан да мин бер нәрсә булдырмыйм икән? Дигән сораулар еш кына синең башыңа килә. Әйтерсең, синең өметең көннән-көн сүнеп бара. Син үзеңне югалтасың. Булдырмыйсың. Тырышып та торма. Җитте! Нигә соң мине беркем аңларга теләми? Калганнардан мин нәрсә белән аерылам? Нигә минем белән генә шулай? Җәмгыятьтә ни өчен мин үземне үз итеп хис итә алмыйм? Алар икенче. Мин икенче. Бармы ул дөньяда шундый җир, кайда мин үзем генә теләгән әйберләрне эшләр идем? Минем сыман табигатькә, иҗатка гашык булган, бер-берсе өчен соңгы сулышка кадәр торучы кешеләр бармы ул? Ул кайда да булса булырга тиеш. Мин ышанам. Кайда да булса да бар ул. Мин аны эзләп табарга тиеш. Үземне мыскыл итәргә мин мөмкинлек бирмәячәкмен. Җитте! Түзгән кадәр булды. Мин бер көнгә дә үземнең эчке дөньям ышкынын сүндерергә мөмкинлек бирмәячәкмен. Ни эшләргә? Үземне, йөрәгемне тыңларга. Йөрәгем никтер диңгезгә тарта. Аның агымы буенча йөз дип әйтә. Тәвәккәл булырга кирәк. Ничек кенә авыр булса да, алга. Нинди генә зур дулкынлар ышкырса да, минем юлымны буташтырырга тырышсалар да, алга. Бары тик алга таба юнәлгән булырга тиешсең. Тукта. Бу нинди тавыш? Кайдан ишетәм мин аны? Нәрсә бу? Сенсезлекне, тешләремне кысып түзимме? Арада зур караплар батканда. Мин йөзимме, мин түзимме? Сизгәнсеңдер, минем кояшта бер көн сүнде. Хәзер барам ерак йолдызларга. Канга бәреп тезләремдә әсин әзәрме. Кара әле. Тормыш сиңа үзе бүләк ясый түгелме соң? Офыкта ни йөзе? Зур җилкәле карап килә түгелме? Әйдә,
Қарап үтик әлі. Игътибар етші. Мұнда не генә юк. Ең башта күзебез 8 таҗлы әлемгә төшә. Күпме гүзәллек, матурлык, сафлык. Исеме дә ничек яңгырый. Сәләт. Ә кешеләр нинди сәләтле бит алар. Туктале. Сине бу карапка чакыралар түгелме? Дустым, син бу мөмкинлекне кулыңнан ычкындыра күрмә. Кыйблаңны югалтма. Сәләт булды синең кыйблаң, сине монда яңа әйберләр көтә. Дуслар, рухи сафлык, җылылык һәм гаилә. Ышан үз көчеңә. Карап сине көтә. Рәхмәт, сәләтем. Ey, siz hazırmı? Сәләтле җәй. Яршалла. Әйбәтләп каралы, диңгездән анда җилкәле карап үткәсә. Бүләрне кыздырырга максаты булганы ерактан сизелә. Яршалы бу, яршалы бу. Яршалы бу, яршалы бу. Яршалыдан, яршалыдан. Кыздырачак биләрдә, калыр сезнең йөрәкләрдә. Батмас бер кашан да безнең карап, кушылай да сәлкештырма кырый да син карап. 6 ел дәвамында ярышагын яндыра, кыздырып яна, туп-туры кара. Якынайганнан якыная безнең бит ара. Өмет ишекләре кырвакы ташып булыр. Иншалла синең өчен бәхет сүзен тиз кырыр. Җәя минем бар бер теләгем, яршалыны сайлы йөрәгем. Монда һәр чак кайтырга әзермен, яратуым көчле беләмен. Җәя минем бар бер теләгем, яршалыны сайлы йөрәгем. Монда һәр чак кайтырга әзермен, яратуым көчле беләмен. Яршалыда бергә безгә монда һаман ут яктыра. Әйе, безнең утрап кулын сиңа суза. Бирмәс бер кашан да шалла сиңа абынырга. Мөмкин ул яратырга, әзер булсаң йөрәгенә син ачырга. Кабат белә җиренә бергә кайтырга. Бәхет кашын кулына син ычкындырма, шалла кыздыра. Җәя минем бар бер теләгем, яршалыны сайлы йөрәгем. Монда һәр чак кайтырга әзермен, яратуым көчле беләмен. Җәя минем бар бер теләгем, яршалыны сайлы йөрәгем. Монда һәр чак кайтырга әзермен, яратуым көчле беләмен. Җәя син кая барасың? Яршалла, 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 яршалла. Сәлем яр. Йөрәк тибә, яр. Тыңла әле, яр. Ишет әле, яр. Сайлыйм һәр чак, яр. Җәя минем бар бер теләгем, яршалыны сайлы йөрәгем. Монда һәр чак кайтырга әзермен, яратуым көчле беләмен. Җәя минем бар бер теләгем, яршалыны сайлы йөрәгем. Монда һәр чак кайтырга әзермен, яратуым көчле беләмен. Җәя минем бар бер теләгем, яршалыны сайлы йөрәгем. Яршалла. Игътибар итәле диңгездән йөзә. Ерактан җилкәле карап бит күренә. Биләрдә үз урнын тапкан, йөрәктә мәңгегә калган алан. Яршалы алга барыр юлны күрсәтте. Дөньямның төсен үзгәртте. Җәем һәр чак булыр балы. Бу минем аланым яршалым. Сез әзерме?
Әфәрин, Сәләт Яршаллы аланы. Әфәрин. Бик рәхмәт, матур бию, матур презентация өчен әфәрин сезгә Яршаллы һәм озатабыз сезне урыннарга. Димәк, әкренләп кенә безнең кичке шарабыз ахырына якынлаша. Мин искә төшерәм, дуслар, безнең әлеге кичке шара вакытында бара махсус репортаж һәм бу репортажны Сәләт Лайв командасы әзерли. Бик зур рәхмәт аларга һәм инде әтибезләргә, әниләргә ясабыз. Безне карагыз дип һәм җибәрәбез аларга безнең Сәләт Лайв чыгарылышына сылтаманы. Димәк, дуслар, без алга да барабыз һәм киләсе булып сәхнә янына чакырабыз Сәләт Батыр аланын. Рәхим итегез. Әзерләнегез. Без барыбыз да барлык игътибарны юнәлтәбез экраннарга. Игътибар экраннарга. Сәлам, Сәләт Батыр. Сәлам, Сәләт Биләр форма. Ишекләрне ачкансың, мондай зур булгансың. Котлыйм юбилей белән. Беләсеңме? Мин Сәгыйть абый. Һәм бу минем аланым. Теге елныкка аланым. Юк, гел йөрәктә, мәңгегә. Дуслар, Сәләт Батыр ул мин. Анасың, дуслар. Анасың Айгөл апасы, Илин апасы. Барыбыз бергә. Сәләт Батыр ул балалар. Бер яктан шәһәр балалары, икенче яктан авыл балалары. Бергәләшеп алар сезгә коктейль тәкъдим итәләр. Менә мондый кызу җәй көннәрендә җитмәгән коктейль. Дуслар, Сәләт Батыр ул очрашулар, мизгелләр, яңа танышулар, кешеләр, балалар һәм тагын. Юк. Андый зур исемлек безгә кирәкми. Безгә төп әйберне белергә кирәк. Сәләт Батыр ул көч. Дуслар, беләсезме? Мин инде 2017 елдан Сәләт Батырда. Күп кенә әйберләр инде, вакыйгалар булды. Ләкин төп әйбер теге елны без презентацияны куйдык бер көн эчендә. Һәм бу елны Айгөл апасы, Илин апасы сезгә уңышлар, сезнең вакытыгыз күбрәк. Кыздырыгыз. Сәхнәсендә Сәләт Батыр аланы кыздыра. Карыйбыз. Барлык нәрсәнең дә үз башы була. Барысы да нәрсәдән булса да башлана. Тормыш туудан башлана. Яңгыр беренче тамчыдан башлана. Иртә беренче нурдан. Ай күренә башлавы белән төн. Сүз хәрефтән. Җыр тавыштан. Минем башлангычым гаҗәеп иде. Бу бәлки инде бик күптән булгандыр. Ләкин мин һаман да башлангычымны төгәл хәтерлим. Мин бу дөньяга 2013 елның августында килдем. Минем барлыкка килүем күпләр өчен көтелмәгән һәм дәртләндергеч булды. Минем уйлавымча, моны кайбер җирләрдә яктылык сүнеп караңгы төшкән мизгелләрдә йолдыз атылу белән чагыштырырга мөмкин. Әйтерсең лә, мөгъҗизалар булып торган чакта кемнеңдер зур мөмкин булмаган өметләр баглап тору нәтиҗәсендә йолдыз җир йөзенә төште. Кызыл Чишмәдә булган елгада барлыкка килдем. Үстем һәм үсәм. Юк, бу кызыл түгел, ләкин анда матур кояш батулары, гаҗәеп урманнар һәм кыр басулары, һәм гаҗәпләндергеч һава. Анда искиткеч матур. Никадәр мөмкин булганча күп кешеләрнең бу матурлыкны күрүен телим. Минем үскән, үз үсешемне дәвам итү һәм башкаларга үсәргә ярдәм итү урына. Минем юлым гади түгел, ләкин мин әле һаман да алга барам. Төрлесе булганы бар. Җиңүләр дә һәм җиңүләр, кайгы һәм шатлык яшьләре. Инде артык көрәшергә көч калмаган мизгелләр, бәхеттән без очар дәрәҗәгә җиткән мизгелләр. Безгә бәйле булмаган шартлар, безгә бик каты басым ясаган шартлар. Ләкин нинди генә киртәләр булуына карамастан без алга үз максатыбызга таба барабыз. Үз тәкъдиребезне үзебез төзибез. Без ул йолдызларны яратучылар, бигрәк тә 8 таҗлы булган йолдызны
Чөнки нәкъ менә ул безне еш коткара. Караңгы чакларда күзләрне күккә таба юнәлтеп, без үз йолдызыбызны эзлибез. Мин үсүемне дәвам итәчәкмен. Үсәчәкмен һәм янымда шаккаттыргыч кешеләрне җыячакмын. Мин, без матурлыкны күрергә һәм аны барлыкка китерергә өйрәтәчәкбез. Иң шәп киләчәкне без дуслыкка, мәхәббәткә һәм гаиләгә нигезләнеп төзәячәкбез. Һәм һәрвакыт алга гына барабыз. Без, сез, шиксез. Башлыйбыз! Сәлкіш күзләріңні аш, сені күтә бір дүния. Жырлы кебек сандуғаш, жаның кірләріні қоя. Йөрәгіңні генә тыңла, мөмкинлекне югалтма. Тәҗрибәне син онытма, якын кеше янында. Кызыл Чишмәдән без килдек, гөлләрне сәламлебез. Монда күрсәтәбез биек күрегез, ничек шиксез. Без бит кичә сәлет, бүген сәлет, иртән сәлет, кичен сәлет. Хәзердә минсез булмады, шуңа яңадан монда мин. Бу ел җәен син кайда, мин әлбәттә батырда. Дусларың белән кайда, без әлбәттә батырда. Айдаманда сәлкештә, биебез җырлыйбыз да. Мәңге калыр йөрәктә иң шәп алан каршыгызда. Бу сәләт батыр. Безнең сәлкешләр теккә, алан гөмүмән кайнар. Әле безнең юнәлеше кыздырырга барыйлар. Күзләребез яшелни, йөрәгебез дөп-дөп тибә, бер-бере безгә рәхми. Дулкынырга кушыл синдә, сүзсез генә аңладым мин, батыр калды йөрәктә. Апа абый айдаманым мәңге керде күңелгә. Без кичә сәләт, бүген сәләт, иртән сәләт, кичен сәләт. Хәзердә минсез булмады, шуңа яңадан монда бит. Бу ел җәен син кайда, мин әлбәттә батырда. Дусларың белән кайда, без әлбәттә батырда. Айдаманда сәлкештә, биебез җырлыйбыз да. Мәңге калыр йөрәктә иң шәп алан каршыгызда. Бу сәләт батыр. Күрек магазин текә алан, айдаманнар абый апа һәм сәлкешләр җыелган. Батыр, һәр җәен монда кайтам, аланың мөхитте керде күңелгә әллә кайчан. Батыр, без телкәләр бер дулкында, үзебездән шаккатабыз гел биергә әзердә. Батыр, бу җыр керер уегызга көне буе хәтерлә. Әнә әйтеп бакчага чыгырсың син улым. Бакчада көне буе бәрәнгене мин казыйм, ләкин Батыр исемлегенә мин кердем. Бу яңалыклардан әни белән шаккаттык. Батырга килдем. Батырда бүген Батыр кірді йөрәккә.
Селет баттыр интикке Эсселектен жаным аяққа кетті Хауа тұрыш турында түгел әйтем Кіш нәрсәдә мәхәббәті дуслықта ғайилләдә Миннен сорадылар иң жанлы алан кайда әйтәм Иң жанлы жайлы үреш мәші көрігін тартмын Кызыл шишмә якларынан башлады алан юлын Сузылсын сүзләрем йөрәккә сәләт батыр тылсым Батырға килдем Батырда бүген Батыр кірді йөрәккә Селет баттыр интиккә Ничек батырсыз яшәрмен Деп тибеп китә йөрәгем Дусларым белән бергә күрешербез Мизгелләрне искә төшерербез Киләсе елга бын Сәләт Батыр аланына, әфәрин! Димәк, хәзер инде без әзерләнәбез соңгы аланның чыгышына һәм сорау. Кәеф ничек, Сәләт Биләр форум? Шәп, дуслар, хәтерлим, мин үзем дә сәлкеш идем, әйдәман идем һәм баш итәк идем. Без бик әзерләнәйдек бу презентацияләргә һәм презентацияләрдән соң бераз шулай дип тирән сулап, бераз инде ял итеп тә була дип уйлыйбыз. Димәк, тагын бер алан калды безнең һәм бу кайсы алан? Димәк, киләсе булып Сәләт Биләр форум сәхнәсендә Сәләт Раушан аланы һәм игътибар экраннарга. Сәлам, дуслар. Сәлам, дуслар. Минем исемем Надир Шуранш. Мин Сәләт Раушанда күп еллар буе сәлкеш булдым, әйләман, өлкән әйләман һәм инде ниһаят директор. Раушан аланында мин бик күп олимпиадаларда катнашкан һәм чиста татар телендә сөйләшкән кешеләрне таптым. Сәләттә булган дусларым белән мин бүген дә элемтәдә. Сәләт Раушан моментларын мин хәтта бүген дә искә төшерәм. Презентацияга әзерләнү вакыты иң кызыклы мизгелләрдән берсе. Соңгы көннәрне инде без төнлә сәгать 2-гә кадәр кабатладык һәм инде аннары иртән торып, ике туймыйча Биләргә юлны тоттык. Сәләт Раушанга беренче булып мин 2006 елда килдем. Һәм бу 15 ел эчендә бик күп дуслар таптым. Кызыклы шәхесләр белән аралаштым. Һәм сезгә дә, сәлкешләр, бу вакытны продуктив итеп үткәрергә телим. Форумны мин юбилей белән котлыйм. Алга таба да иң текә, иң акыллы, иң уңган яшьләрне җыярга телим. Уңышлар сезгә. Без башлыйбыз сәхнәдә Сәләт Раушан аланы. Бер мизгелдә сиздем карашын Раушан бит ул шишмәнең башы Кем сизгән аны шушы карашын Салганнар йортның ташы Ябалак белән бик күп риваят легендалар бәйле. Берсе аны төш сакчысы дип атай, икенчесе бәхет китерә ди. Борынгылар әйткән: "Якты юлың караңгыланып югалып бетсә, карашыңны күккә җибәр. Синең өстеңдә булган ябалак йолдызлыгы юл күрсәтә." Әйдә инде тор, эш күп. Хәзер уйланып кына киттем. Әйдә, йорт үзе-үзен төземез. Йорт ул яшәү җире генә түгел. Үз-үзеңне урынында хис итә алган, яхшылыкка омтылырга юнәлгән җирне йорт дип атарга була. Бәлки, бу дөньяда безнең өчен төзелгән йорт юктыр. Бәлки, аны төзер өчен килгәнбездер бу дөньяга. Сез дә ишеттегезме бу тавышны? Дөрес юлдан барамы синең тормыш. Бир син аларга тавыш. Үтсен кан тамырлары, фикерләре, уйлары аша.
яңгырасын һәр вакыт йөрәкләрдә. Фән тавышы, прогресс башында торган юнәлеш. Фән үз-үзеңне аңлау өчен инструмент. Буыннар аша узган һәм бирелгән белемнәрнең генә киләчәге бар. Иҗат тавышы, үзеңнең эчке дөньяны ачуының төре. Иҗат төрле булса да, мәгънәсе бер. Гади әйберләрдән мөгъҗиза кыр. Мантык тавышы. Кеше мантыгы үзгәрүчән һәм авыр. Әмма аннан якын дус ясаган тормышның тәмен яңадан ача. Фән, иҗат һәм мантык бергә килә торган көч. Бик җитди һәм каты вакыйга, әмма бергә кушылгач тауларны күчерә алган. Аңлат аларга һәм төзелсен йорт. Торыр ул еллар, гасырлар аша. Синнән тора. Яшәеше, киләчәге һәм аның язмышы. Bir zamanlı күзләр ачылды. Жайлы юл дөрес юл дигән сүз түгел икән. Күптән түгел укыган ябалак искә төште. Күк тулы йолдыз. Әмма аның сурәтен башкалар белән бутап булмый иде. Бу кыйбла. Бу ябалак йолдызы. Йөрәк үзе алып бара, ябалак үзенә шакыра. Күрмичә калам дип курыкма. Һәм бу юл безне дә Шишмә буена алып килде. Шишмә сүзенең төрле мәгънәләре һәм аңлатмалары бар. Шишмә һәр зур диңгез һәм океан башы. Нәкъ менә шишмәләр чыккан җирдә элек кешеләр йортлар сала башлаганнар. Беркем дә ярдәм итмәс дип, йөзләрчә тапкыр әйтерләр. Үземә кирәген төгәл беләм. Аны менә ничек күрәм. Башланачак ул 94-тә, андыйлар бер булмас тирә-юньдә. Аны белми калмас бер кеше дә, ерактан күренер бар эше дә. Кушылыр аңа башка йортларда, нигезләнеп беренче аланга. Бердән булырлар юл барышында, Равшан булыр тауның башында. Ишетәсеңме? Тауның башында. Сәләт башында. Аланнар, балаларга кыйбла булыгыз бер рәттә. Булган кебек сезнең өчен Равшан 94-тә. Арча ягында салынгандыр безнең авыл. Раушан белән. Бу тирәдә һәр кеше уйлый, бии, җырлай диләр. Монда таптым, күңлем моңын. Мин ишеттем аның тавышын. Тавышның чыганагын эзләргә килдек без. Күзләрдә ялкын учак булуын сизерсез. Раушан алан гына түгел күрерсең. Тарихка таянып алга бара тик безнең
Сынаулар киртә түгел бергә без булганда Кичә алам бүген гаилә сүзен син аңла Фән иҗат мантыйк көче безнең буаннарда Раушан сүзе безнең тамырларда һәм уйларда араларда Килдем калдым һәм китмәм үземнең аланнан Минем икенче исемем булып кала Сәләт Раушан Мин Раушаннан Мин Раушан Безнең якка юнәлгән бу дөньяның карашы Кем әле һаман белмәгән без ул Раушан тавышы Безне күрмә, безне сиз син Ябалак рухы ашаңларсың Кайдан мин? Раушаннан Безнең якка юнәлгән бу дөньяның карашы Кем әле һаман белмәгән без ул Раушан тавышы Безнең якка юнәлгән бу дөньяның карашы Кем әле һаман белмәгән без ул Раушан тавышы Кайда барсам, кайда торсам, нишләсәм дә, хәтеремдә мәңге калыр туган җирем. Безнең алар, син, мин, Раушан. Сәләт Раушан! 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 Әфәрин Сәләт Раушан аланы Әфәрин Димәк, дуслар, шуның белән барлык аланнарны да котлыйбыз һәм безнең презентацияләр чарасы тамам. Әфәрин, тагын бер тапкыр Сәләт Раушан аланы һәм инде озатабыз сезне урыннарга. Сезгә бүгенге кичке чара ошадымы? Дуслар, безгә дә барыбызга да бик ошады, чыннан да бик матур презентациялар, әфәрин аланнар. Һәм инде без бүгенге кичке чараны йомаклыйбыз, шуңа күрә әйтегез тагын бер тапкыр рәхмәт әйтик безнең жюри әгъзаларына. Алия Памирмиева, Алсу апа Ганиева, Нияз абый Мортазин, Руслан абый Закиров, Альбина апа Садриева, Туран абый Гатауллин һәм Женя апа. Инде Сәләт Лайфның 9-нчы чыгарылышы булып узды. Һәм инде әйтеп китәсе килә. Сәләт Лайфның 9-нчы чыгарылышы һәм инде әйтеп китәсе килә. Быел безнең студия үз эшен Яшьләр эшләре федераль агентлыгы һәм ресурслар яшьләре үзәге ярдәмендә оештырыла. Хочется напомнить, что наша студия работает благодаря федеральным агентствам по делам молодежи, Росмолодежь и ресурсным молодежным центрам. Шулай ук инде безгә берничә комментарий килеп иреште. Хәзер мин аларны сезгә укып китәм. Карыйбыз, зур сәламнәр сезгә, барыгызга да бик зур рәхмәт. Ярчаллы, молодцы, батырлар шәп. Нинди матур сүзләр, нинди матур тавыш. Күз яшьләренә кадәр молодцы. Батыр киләсе Раушан шәп, молодцы. Сейчас наши менә шундый комментарийлар безгә килеп ирешкән. Инде безнең кичке чара азагына якынлашып килә. Нәтиҗәләрне инде сез бераз соңрак белерсез. Сезнең белән махсус чыгарылышта мин Динә Нәҗметдинова булдым. Киләсе очрашларга кадәр сау булыгыз. Пока-пока. Әфәрин, бик зур рәхмәт медиа үзәге һәм инде безнең Сәләтнең барлык командаларда елдан елга үзләренең